işingni işledingmi? Eye, işledim. Улым, сен үскәч кем булырга телисең? Мен үскәч хоккейче булам. Шәп теләк, улым. Юк, мен коткаручы булам. Бик җаваплы эш, улым. Юк, мен футболчы булам. О, Рубинда уйнарсың, улым. Күп мәкаләләр юллады. Менә үзебез, менә монда сөйләшүдә, әгәр дә без татар телен кулланмасак, кемгә кирәк? Менә без. Юк, мен президент булам. Улым, син татар телен белсәң, хоккейчы да, коткаручы да, футболчы да, хәтта президент та була аласың.